Исәнмесез, минем исемем Рита. Мин Ульяновск өлкәсеннән Иске Кулатка авылыннан. Мин кушылгым килә Тукай районының тылышмыбына һәм укырга телим Габдулла Тукай поэмасын Шүрәле исеменә. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл, кырлай диләр. Җырлаганда көй өчен тавыклары җырлай диләр. Гәрчә анда мин бераз торган идем. Җирне әзмәс тырмалап, чәчкән идем, урган идем. Ул авылны һич онытмыйм, һәр ягы урман иде. Ул болын, яшел үләннәр хәтфәдән юрган иде. Зурмы, дисәң, зур түгелдер бу авыл, бик кечкенә. Халкының эчкән суы бик кечкенә, инеш кенә. Анда бик салкын да бик эссе түгел, урта һава. Җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява. Урманында кып-кызыл кура җиләктә җир җиләк. Күз ачып йомганчы һич шиксез җыярсың бер чиләк.